Яңа ел алдыннан республиканың ике шәһәре Яшел Үзәндә һәм Әгерҗедә бер юлы ике дәвалау учреждениесе ачылды. Яшел Үзәндәге поликлиникада балаларны, ә Әгерҗедә олы яшьтәге пациентларны дәвалыйлар. Тулырак киләсе репортажда. Вот я смотрю кровоток. Нет ли здесь бляшек? Смотрите, какая достойная вещь, достойная аппаратура, вот, которая в наших руках. Яңа балалар поликлиникасында эшләүче табибларның шатлыклары зурдан. Заманча җиһазлар, яңа мөмкинлекләр булар белгечләрнең күптәнге хыялы. Безгә эш өчен кирәк булган әлеге аппаратуралар бик кыйммәт тора. Барысы өчен дә бик зур рәхмәт. Без бу мөмкинлекне авыруларны дәвалауга тотабыз. Бу зур алгарыш. 40 елдан артык гомерен медицинага багышлаган Фирдәүс Низамиева чит илдә дә эшләгән. Шулай да туган ягын кулай күргән. Ул яшь белгечләр өчен үрнәк. Хочется работать с детишками. Балалар белән эшләргә телим. Бу тәҗрибә мәктәбе миңа бик ошый. 3 года отработки. 3 ел биредә эшләргә җыенам. Монда заманча шәп җиһазлар, эшләргә мөмкинлекләр, уңайлы шартлар бар. Аппаратов таких оснащений, как, например, у узкого специалиста. Әйтик, моңа кадәр күз табибының мондый заманча аппаратлары юк иде әле. Бу яңа ел алдыннан Яшел Үзән районының нәни һәм өлкән пациентларына зур бүләк дип саныйм. Медицинская отрасль Татарстана считается одной из самых передовых среди российских регионов. И сегодня инфраструктура нашего здравоохранения пополняется еще 2 современными учреждениями, где созданы все условия для комфортной и эффективной работы медицинских работников и для пребывания пациентов. Әгерҗедә өлкәннәр поликлиникасын видео элемташа ачтылар. Ул көн сайын 250 пациентны кабул итә ала. Ләлә Зайнуллина, Регина Сафиуллина, Никита Граханцев, Татарстан яңалыклары.